قد زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون الخزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alemlerin Rabbisi, terbiyesi ve Allah Subhanahu ve Teala'ya barcha sanalarimiz, barcha maqtovlarimiz, barcha şükürlerimiz olsaydı, haqiqatda Alloh subhanahu va taolo bizlarni yerdan yaratdi ham yerga qaytaracak. Uni g'ana ulug'laymiz. Unga g'ana ibodat qilamiz. Ham undan g'ana so'raymiz barcha hojatlarimizni. Illa mirhaq Alloh subhanahu va taolo agarda o'zining bir bandasini ushbu haq yo'ldan, islom yo'lidan taypirdirsa, ana hech kim yordam eta olmayacak. Hem de şulay Allah subhanahu teala eğer de o'zining bir bandasini ushbu haq yo'ldan, islom dinine ko'ndirsa, ana ondan hech kim chiqara olmayacak. Hem de şehadet getirip aytamiz, eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka ilah yok. İlla meğer Allah subhanahu ve teala bizlarni o'zining Qur'oni bilan musharraf qiluvchi. Hem de o'zining peyg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam aşa İslamga getiruvchi, yaxshilikqa undovchi, yomonlikdan tiyuvchi bir hammandir. Aşhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Haqiqatda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam Alloh taoloning quli. Bandalarning eng ko'rkami, eng g'alati, eng ulug'i. Ham endi o'zini topshirilgan ishni yerine yetkazmishi, dunyo yuzidan ketmovchi. Ham endi eng muhimi Alloh subhanahu va taoloning so'zi bo'lgan Qur'oni Karimni, ham endi o'zining sunnatini bizlarga merosdan omonat etib qoldiruvchi Peygamberimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga bizlarning yuraklarimiz to'rimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz sayidi. Ham endi shuning so'ngida ushbu mübarek ertaning, mübarek kunning ertasida ushbu Allohning yurtida, mübarek yurtida endi Allohning qo'shqani ushbu tutgan o'rozalarimizning şadlığın, quvonishini ko'rgadik. Ushbu Allohning yurti bo'lgan masjidina yig'ildik, aziz qardoshlarım. Sizlarni islomning ko'rkam salom bilan salomlab, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohning buyuk salomi, rahmati va barakati barchalarimizga bo'lsa edi. Endi bugun alhamdulillah biz sizlar bilan zo'r bir ibodatni tamom etib, endi shuning jemishini ko'rgadik, jemishini tatirgadik. Endi shu bayrami bo'lgan, shu tutgan o'rozalarimiz bayrami bo'lgan, natijasi bo'lgan. Ошбу Гаед көненә, Гаед бәйрәменә сезнең белән җыелдык. Һәм инде сезләрне, газиз кордашларым, Чаллы мөхтәсибәте исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән бу бәйрәмгә ирешү белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Рамазан гаетләрегез, газиз кордашларым, мөбарәк булсын. Кадерле мөселман кардәшләрем, инде менә безнең Рамазан аегыз, юмартлык ае, ураза ае, тәравих ае, Коръән һәм изгелекләр ае, нәфесләребезне белән көрәшү ае булган шушы мөбарәк ай бездән китте. Без аны кайчан гына әле сезнең белән шушылай бик дәртләнеп көтеп торган идек шулай дип. Әлхәмдүлилләһ, Рамазан ае килә. Ураза тотабыз. Бәрәкәтле ай, айлар солтаны. Инде менә килеп тә җитте, әлхәмдүлилләһ, без аны сизми дә калдык. Шушы бәрәкәтле булганга, инде ул безгә сизелми дә, әлхәмдүлилләһ, инде шушы айның, шушы айны инде сезнең белән үткәреп тә җибәрдек, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде бүген аның менә нәтиҗәсе булган. Инде аның шатлыгы булган гаетенә бүген ирештек сезнең белән, әлхәмдүлилләһ. Әлбәттә инде Кемнәрдер менә шушы айда олуг әҗерләргә ирештеләр. Әйе, Рамазан аеннан бик күп файда алдылар. Әйе, кемнәрдер киресенчә, әйе, бу мөмкинлекне кулдан ычкындырдылар. Әйе, әйтергә кирәк, бер нәрсәсез калган кешеләр бар. Әйе, ураза да тотмадылар, Коръән дә укымадылар, ифтар мәҗлесләре дә үткәрмәделәр һәм гөнаһларыннан да пакьлана алмадылар. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әйткән иде, Рамазан аена җитеп тә, гөнаһларыннан пакьланмаган кеше хәсрәттә булсын. Рамазан ае җитеп, гөнаһларыннан пакьланмаган кеше, гөнаһларына юылмаган кеше хәсрәттә булыр. Шулай да җәмәгать. Һәм инде менә шушы Рамазан аеның үтү үткәннән соң инде менә бу бәйрәм көннәрендә инде без шушы бөтен эшләребезгә бер нәтиҗә ясыйбыз. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде һәрбер кешебездер, һәрбер кеше үзенә бер сорау биреп карарга тиеш. Әйе, ничек үткәрдем мин быел быелгысы бу Рамазан аен? Алдагы ел белән нәрсә белән аерыла? Әйе, яхшырак үткәрдеңме, камилрәк үткәрдеңме, әхлаклырак үткәрдеңме? Ә менә шул сорауларны әйе дип әйтә ала икән инде, Аллаһка шөкер итсен. Аллаһка үзенең рәхмәтен белдерсен, чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә безне бу юлга күндерүче. Әгәр дә юк икән инде, әйе, ул яхшырак үткәрә алмады дип әйтә икән, инде быелгысы елны бер бер дәрәҗә өскә күтәрә алмады икән, әлбәттә инде, монда тоже монда шулай ук нәтиҗә чыгарырга кирәк һәм инде үзебезнең өстебездә эшләп, инде динебезнең таләпләренә туры китереп, инде үзгәрешләрне кертергә тиешбез үзебезнең тормышыбызга. Чөнки бу фани дөнья үтеп китә. Әйе, һәркем өчен дә бер көнне төгәлләнәчәк. Һәм инде менә шушы без булган гамәлләребездән икәүдән-икәү генә калачакбыз. Бүтән бер нәрсә дә булышмаган вакытта шушы гамәлләребез белән икәүдән-икәү генә калачакбыз. Һәм инде шушы гамәлләребез әгәр дә яхшы булса, иншаллаһ, хәлебез яхшы була. Шул хәлләрне яхшырта торган гамәл, ул да булса Рамазан, Рамазан. Бүген инде Рамазанда уңышка ирешүчеләр куансын. Аның чиксез нигъмәтләрен ала алмаган кешеләр өметләрен өзәрлек түгел. Чөнки әле чын бары да соң түгел. Исән булганда әле әлхәмдүлилләһ гамәл гыйбадәтләребезне башкара алачакбыз иншаллаһ. Инде бүген нәтиҗәләр чыгарыла, рухи байлыклар һәм бүләкләр бүленә торган. Инде ураза тотучылар ризыктан һәм судан гына түгел, гөнаһлы сүзләрдән, бәхәсләрдән, талашлардан тыелып торучылар бүген Аллаһка шөкер сүзләре әйтсен һәм шатлансыннар. Бары Аллаһка гына ураза тотуның әҗер-саваплары билгеле. Без беребез дә белмибез. Имам Аль-Бухари Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең мондый хәдисен тапшырган. Анда Аллаһ Тәгаләнең сүзләре хәбәр ителә. Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә: Ураза тотучы кешенең ике шатлыгы бар. Аның берсе авыз ачкан вакытта, әй, без аңа ай буена һәрбер кичне ифтар алдында ирештек. Авыз ачканда. Һәрбер кешенең күңелендә бер дәрт, шатлык. Чөнки мин дә Аллаһының бер бәндәсе, мин дә бит Аллаһының әмерен үтәп шушы уразамны тоттым. Әлхәмдүлилләһ, үземне бер балчык икмәктән, бер тамчы судан сакладым, Аллаһның рәхмәтен өмет итеп. Һәм инде ниһаять менә шул тоткан уразам бәрабәренә инде ифтар вакытына ирештем, Аллаһ Тәгалә биргән хәләл ризыклар белән авызымны ачам дип бер шатланыч. Без моны Рамазан ае менә көн дә кичердек. Ә инде иң зурысы, иң зур шатлык, кеше өчен иң зур шатлык, анысы Аллаһ Тәгалә белән очрашкач. Икенче шатлыгы Аллаһ Тәгалә белән очрашкач дип әйтә. Һәм инде бу хадисны шәрехләп, имам Ибн Раҗаб әл-Ханбали болай дип яза, Аллаһ Тәгаләне очратып, кеше ураза өчен бирелгән әҗер-савапка куаначак. Менә шунда гына кеше аңлаячак, Аллаһ Тәгалә белән очрашканнан соң. Шуңа күрә аның шатлыгы да зур булачак. Бу турыда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм белдерә. Чөнки шушы тоткан уразасы бәрабәренә Аллаһ Субхана Тәгалә чиксез әҗер биреп, аны җәннәткә кертәчәк. Менә шуның өчен куаначак кеше. Аллаһ Тәгалә белән очрашкач. Менә шушы дөньялыкта вакытта тоткан уразасы нәтиҗәсендә җәннәткә кергәнгә нык куаначак. Инде гыйбадәт кылучылар да Рамазан аенда тәравихлар һәм башка нәфел намазларын укучылар куансыннар. Без өстәлә өстәмә намазлар укыдык, тәравих намазлары укыдык, төнге намазларны укыдык. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде бер хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә болай дип әйтә, берәү Рамазан аенда Аллаһның әҗер-савапларын бирүенә, бирүенә ышанып, аның ризалыгын өмет итеп уразасын тотса, аның элеккеге гөнаһлары ярлыкланыр, бетәр ди. Ике Рамазан арасында булган Узган елгы белән бүгенге быелгы Рамазан арасында булган гөнаһларын Аллаһ Тәгалә юк итәр. Аллаһының рәхмәтен өмет итеп ураза тоткан кеше. Һәм инде шулай ук бүгенге көндә Коръән Кәримне укучылар һәм ул Коръән Кәримне укырга укучыны килеп мәчетләрдә тыңлаучылар куансыннар, шатлансыннар. Һәм инде кыямәт көндә без уразаның һәм Коръәннең шәфәгатенә өметләнәбез, җәмәгать. Әй, без гомер буе кылган гамәлләребездә бөтен сүзләребез һәм эшләгән эшләребез хисап көнендә күрсәтелгәч, яхшы эшләребез әз булып чыгарга мөмкин. Бик күп эшләгән шикелле. Әмма без эшләгән эшләребезнең, кылган гамәлләребезнең безгә күпме әҗер бирелгәнен белмәгән шикелле, без шулай, шулай ук үзебезнең күпме гөнаһ кылганыбызны да кайбер чакта белеп тора алмыйбыз. Белеп кылганнары бар, белмичә кылганнары бар. Аз булып чыгарга мөмкин. Әле гамәл белән дә. Шул вакытта бездә Аллаһның рәхмәтенә һәм шәфәгатьчеләренең шәфәгатенә өметләнәсе кала. Һәм инде имам, имам Әхмәд тапшырган ышанычлы хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм болай дигән: Ураза һәм Коръән колы өчен Аллаһка шәфәгать кылырлар. Юлык. Аның, аның өчен сорарлар. Аллаһка ялварырлар. Коръән дә, ураза да. Һәм инде ураза әйтер ди, И Раббым минем, мин аны көндез ризыктан һәм судан мәхрүм иттем. Минем шәфәгатемне кабул итче. Һәм инде Коръән әйтер, И Раббым, мин төннәре буе аны йокыдан мәхрүм иттем. Минем шәфәгатемне кабул итсәң иде, дип әйтер ди. Аларның икесенең дә шәфәгате кабул ителер, җәмәгать. Бу дөрестән дә шулай. Төннәр буе намаз укырга, намаз укырга һәм Коръән укырга тырыштык. Һәм инде менә шул вакытта, иң кирәкле вакытта Коръән килеп, ураза килеп, безне яклаячаклар. Берсе әйтер, мин ризыксыз тоттым, калдырдым. Икенчесе әйтер, мин төннәр йоклатмыйча үткәрдем. Һәм инде менә шушы тоткан уразалар бәрабәренә, әлхәмдүлилләһ инде, Аллаһының рәхмәтенә ирешкән кешеләр, куллары мәңге җәннәткә керерләр. Җәннәт нигъмәтләре сүз белән әйтеп бетергесез нәрсәләр, җәмәгать. Безнең ул уебызга, фикеребезгә дә килми. Чиксез нигъмәтләр. Ул турыда да инде Аллаһу Субхана Тәгалә әйтә, Коръән Кәримдә, дөньяда кылган хәерле эшләре өчен күзләргә куаныч китерүгә сәбәпче булачак нәрсәләрнең алар өчен яшерелгәнен һичкем, хәтта олуг фәрештәләр дә, пәйгамбәрләр дә белми, ди. Аларның кылган гамәлләре өчен күзләрен куандыра торган, үзләрен куандыра торган булачак нәрсәләрнең яшерелгән икәнен әйтә. Аны хәтта фәрештәләр дә белми, пәйгамбәрләр дә белми, Аллаһтан башка. Һәм инде хәдистә шулай ук Кудуси хәдистә әйтелә, әйтелә, Кодрәтле һәм бөек Аллаһ Тәгалә болай дип әйткән, Мин үземнең тәкъва колларыма күзләре күрмәгән, колаклары ишетмәгән, бер кеше дә ул нигъмәтләрне күз алдына да китерә алмаган нигъмәтләрне, хәерләрне әзерләдем, ди. Беркемнең дә уена килмәс, җәмәгать. Чөнки без ул дөньяны белмибез, ахирәтне белмибез. Без дөнья ниеннән генә карыйбыз. Дөньяда күргән иң затлы әйберләр дә бер җәннәттә юк дәрәҗәсендә булыр. Шуңа күрә беребез дә белми. Нәрсәләр Аллаһ Субхана Тәгалә әзерләп куйды. Һәм инде болар барсы да ди, изге гамәлләр кылган вакытында һәм камил рәвештә намаз укыган, Рамазан аенда ураза тоткан, зәкят түләгән, мөмкинлеге булса хаҗ кылган, шулай ук хәләл ризык тапкан һәм гаделсезлек күрсәтмәгән мөэминнәргә вәгъдә ителә ди. Инде мондый кешеләр чиктән тыш әҗер-савап вәгъдә ителгән, Аллаһ Тәгалә үзенең вәгъдәсен беркайчан да бозмаячак. Мәлики яумиддин, яки Кыямәт көненең патшасы, ул көнне Аллаһ Субхана Тәгалә яхшылыкка яхшылык, яманлыкка яманлык белән хөкем итәчәк. Иң гадел хөкем шунда булачак, җәмәгать. Һәм инде җәннәт турында шулай әйтелә. Һәм инде аларны да үз, үз, үзе таныткан җәннәткә кертәчәк дип әйтә. Үзе таныткан, үзе билгеләгән. Һәм инде имам Әл-Куртуби үзенең тәфсирендә болай дип әйтә бу аять турында, Һәм җәннәткә керүчеләргә әйтерләр ди, өйләрегезгә таралыгыз. Өйләрегезгә таралыгыз дип әйтерләр ди. Һәм инде алар ди җомга намазыннан соң өйләренә таралучы кешеләргә караганда да яхшырак итеп өйләренең кайда икәнен белерләр ди. Менә без дөньялыкта вакытта җомгага җыелабыз бит. Җомгадан соң һәрберебез таралабыз. Кемдер йортларына тарала, кемдер эшенә китә, кемдер кайда үзенә мәгълүм булган җирләргә, белгән җирләргә китәбез. Нәкъ шулай ди. Шушы җомгадан таралганнан да карагандарак ди, үзләренең йортлары кайда икәнен белеп тарарлар. Аллаһ Тәгалә бөтенесе әзерләп куйган. Бөтенесе билгеле. Инде җәмәгать хәзер инде күп кенә кардәшләребезне борчый һәм бездән еш сорала торган нәрсә хакында бераз әйтеп китик. Инде Рамазан аенда туплаган рухи дөньябыз файдалан ел дәвамында ел дәвамында ни рәвешле югалтмаска һәм ничек саклап калырга? Чөнки без шушы Рамазан аенда бөек бер дәресне үттек. Ел саен безгә Рамазан ай бер ай буена дәрес бирә. Әдәп дәресе дә бирә, миһербан шәфкать дәресе дә бирә, Коръән дәресе дә бирә, сабырлык дәресе дә бирә. Әйе. Ничек итеп әҗергә ирешергә, ничек тәкъвалыкны арттырырга, ничек итеп бердәмлекне булдырырга, ничек итеп мохтаҗларны күрергә. Әйе, без тулы бер дәрес алып чыгабыз. Менә шушы алган дәресне ничек сакларга? Беренчедән ди, Инде әгәр дә Аллаһ Аллаһ Тәгалә бурычларыбыз бар икән, шул бурычларны бирергә. Без сезнең белән беләбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кешенең диде, кылган барлык гамәлләре үзләре өчен. Намазлары да, зәкәтләре дә, хаҗлары да, садакалары да, хәтта гөнаһлары да үзләре өчен, барсы да үзләре өчен. Әмма ураза алай түгел ди. Ураза минем өчен ди. Һәм аңа әҗерне, һәм бәяне, һәм түләүне үзем бирәм ди. Менә шуңа күрә дә, әгәр дә инде уразабыз кала икән, ул вакытта без Аллаһ Тәгалә алдында бурычлы булып калабыз. Шуңа күрә бу бурычны ничә көн калды икән, ул бурычны тиз генә тутырып куярга, өстебездән төшерергә. Әгәр дә инде алдагы, алдагы елларда калган бурычларыбыз бар икән, намазларыбыз калган икән, уразаларыбыз калган икән, аларның да өстендә эшләргә кирәк, аларны тагын мөмкин кадәр тырышып тутырырга, булдыра алган кадәр, көчең җиткән кадәр. Аның өстендә эшләргә кирәк. Һәм инде шуннан соң онытмыйк тагын бер әйберне, безнең Рамазан ае бетте, әмма 6 көн безнең Шәвәл уразасы бар, шулай бит? Без сезнең белән Шәвәл аена кердек. Бүген беренче Шәвәл. 6 көн ураза. Бүген ураза тотмыйбыз, чөнки бүген бәйрәм. Иртәге көннән башлап тота башларга мөмкин. Теләгән кешеләр, теләгән кешеләр 6 көн рәттән тоталар. Теләгән кешеләр көн аралаш тоталар. Яки менә шушы Шәвәл ае эчендә 6 көн ураза. 6 көн ураза бар. Ничек телисез, шулай тотасыз. Чөнки бу турыда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, берәү диде Рамазан аенда уразасын тотса, аннан соң алты көн Шәвәл уразасын тотса, ел буе ураза тоткан әҗерен алачак. Бу түгелме шатлык? Ничек итеп шуннан соң бу алты көнне калдырырга? Бер ай Рамазан уразан тоттың, аннан соң алты көн рәттән или шушы Шәвәл ае эчендә алты көнне тоттың, ел буе ураза тоттың. Моны елда эшләп була. Кеше гомере буе уразада килеп чыга. Әгәр дә Рамазанны да тотып, алты көн Шәвәлнекен дә тотсаң, нинди бүләк икән алар? Ел буе ураза тоткан әҗерен Аллаһ Тәгалә бирер, ди. Һәм инде, әлбәттә, безнең шулай ук нәфел уразаларыбыз бар. Алар турында да онытмыйк. Сөннәт дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә ураза тотабыз. Шулай ук пәйгамбәребезнең сөннәте һәрбер дүшәмбе, һәрбер пәнҗешәмбе тотарга мөмкин. Бу сөннәт, нәфел. Анда тотмасаң да бер нәрсә дә юк. Әмма тотсаң нәрсә икәнен үзебез беләбез, шулай бит. Шулай ук инде һәрбер айның уртасында өч көн яки башында, уртасында, азагында һәрбер айда өч көн һәм башка шундый уразалар бар. Ну, Давид галәйһиссәламның уразасын әйтеп тормыйм инде, ул көн аралаш тота торган булган. Көн аралаш тоту инде ул безнең өчен авыррак. Аны Давыт пәйгамбәр шулай тота торган булган. Әмма менә без әйткәнчә, менә шушы дүшәмбе, пәнҗешәмбе һәм яки һәрбер айның башында, уртасында, азагында яки уртасында өч көн тотсаң, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шулай ук Рамазан ифтары безләрне берләштерде. Кайларда гына булмадык, шулай бит. Йортларда да булдык, кафеларда да булдык, рестораннарда да булдык. Казанга да бардык. Әле менә кичә генә барып кайттык, шулай бит. Республика күләм ифтарында ун меңнән артык кеше җыелып, шунда ифтар кылдылар. Бу инде бик зур җәмәгать, карап торырга бик күңелле. Бөтенесе мөселманнар, бөтенесе уразада, бөтенесе бер теләктә, бер урынга җыелып, шунда вәгазь, нәсыйхәт тыңлап, шунда бергәләшеп, президентлар, главалар, мэрлар, Башка безнең җитәкчеләребез шунда бергәләшеп басып, имамнар намаз укып, Аннан соң бергәләшеп утырып ифтар кылдылар. Бүген, әлхәмдүлилләһ, безнең белән безнең җитәкчеләребез, президентларыбыз намаз укыйлар. Шәһәрнең мэры, исполком председательләре, аларның ярдәмчеләре безнең белән бергә намазда, уразада, ифтар мәҗлесләре үткәрәләр. Боларны без 30 ел элек төшкә дә керми иде, шулай бит? Шулай дип әйткән булсалар, шул вакытта менә шулай президентлар белән, мэрлар белән намаз укырсыз, ифтар кылырсыз дип. Әлхәмдүлилләһ, аңа килеп җиттек. Алга барабыз, әлхәмдүлилләһ. Көннән көн, елдан ел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шөкер итмәслек бер әйбер дә юк, җәмәгать. Мәчетләребез төзелеп килә, Аллаһка шөкер. Күрәсез, Җәмигъ мәчете төзелеп килә. Алга китеше бик күп, җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрдаим шөкер итәбез, Аллаһтан сорыйбыз. Менә бу ифтарлар турында тагын әйтәсем килә. Менә ифтар әйттек бит, берләштерә, шулкадәр якынайта бер-беребезгә. Менә бу ифтарларны без бит ел дәвамында дәвам итә алабыз. Ул бит Рамазан аенда гына түгел. Без аны һәрбер дүшәмбе, һәрбер пәнҗешәмбе җыелабыз, җыелабыз. Аңа безгә практикага гына кертергә кирәк, башлап җибәрергә кирәк. Ул ислам дөньясында бар. Минем туры килгәнем бар. Башта үзем дә аптырап киттем. Бер Төркия врачы ифтар мәҗлесе. Без күнеккән инде Рамазан аенда гына ифтар кылырга. Аннары инде исемә төште. Әйе, ул дүшәмбе көннең Уразасы, уразага кергәннәр һәм ифтарга чакыралар. Әгәр дә без аны башлап җибәрәбез икән, ул безнең арага керәчәк. Әлхәмдүлилләһ. Бу инде бер вәгазь нәсихәт тә шулай бит. Кешеләрне ураза тотырга өндәү, тотмаган кешеләрне тотырга өндәү. Ә калганнарны берләштерү. Әлхәмдүлилләһ. Ә бу инде Рамазан ифтарның атмосферасы ел дәвамында безнең арада яши дигән сүз. Бигрәк тә инде җәмәгать менә төнге вакытта өстәмә намазларны калдырырга тырышмый. Калдырмаска кирәк. Менә без ничек ай буена тәрәвих намазларына йөрдек, шулай бит. Егермешәр рәкәгать тәрәвих намазы укыдык. Беркем дә зарланмады. Бөтенесе үз теләкләре белән киләләр. Шушында бер сәгать, сәгатьтән артык намаз кылабыз. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шушы намазларыбыз әгәр дә кабул була икән Аллаһ Тәгалә тарафыннан, төне буе намаз укып чыккан гыйбадәте санала. Тәравих намазларында катнашу, нәфел намазларын уку, әйе, тәравихта басып тордың икән, имам киткәнче, имам артында төне буе намазда басып торган гыйбадәте язылды. Төне буе. Шулай ук җәмәгать Коръән укуны туктатмаска, без инде Рамазан аенда Коръән укырга тартылдык. Аңа өйрәнеп киләбез. Әмма Коръәнне без Рамазан аенда гына түгел, башка вакытта да укырга тиешбез. Чөнки Коръәнне Аллаһ Субхана Тәгалә безләргә иңдерде, аны укырга, аның белән яшәргә һәм инде Коръәннән беркайчан да читләшмәскә. Рамазан аенда гына түгел, ә һәрдаим. Һәрдаим. Шуңа күрә үзебезне күнектерик. Һәрбер шундый үзебезгә план куеп, һәрбер көнне берничә бит укырга. Башта 2-3 бит, аннан соң әзрәк арттыра барасың. 4, 5, 6, 7, бер пәрә, ике пәрә. Шулай итеп китә ул, әлхәмдүлилләһ. Иң мөһиме җәмәгать безнең инде гамәлләребез аз булса да даим булсын. Аз булса да даим. Яки еш булсын. Күбрәк булсын дип әйтелә. Чөнки бер галимебезнең әйткән шундый сүзе бар: Мөэмин кеше гөнаһтан һәм Аллаһка итагатьсезлектән күрсәт итагатьсезлек күрсәтүдән качкан һәр көне аның өчен бәйрәм, ди. Гөнаһтан һәм Аллаһ, Аллаһны танымаудан, Аллаһ Тәгаләгә итагать итмәүдән качкан һәрбер көне бәйрәм, ди, мөэмин кеше өчен. Һәм инде шулай ук, ди, мөэмин, ди, үзенең Раббысына итагать иткән һәр көне аның өчен бәйрәм, ди. Гамәл белән, гыйбадәт белән үткәргән кешенең һәр көне бәйрәм, ди. Инде газиз кардәшләрем, Аллаһ Субхану Тәгалә уразаларыбызны, намазларыбызны, укыган Коръәннәребезне, барча кылган гыйбадәтләребезне, биргән садакаларыбызны, фитра садакаларыбызны, зәкят садакаларыбызны, инде ифтар мәҗлесләребезне кабуллыкларга ирештерсә иде. Инде Аллаһ Субхану Тәгалә үзенең вәгъдәсендә булганча, Инде чиксез әҗер-савапларын, хисапсыз әҗер-савапларын насыйпларда әйләсә иде. Аллаһ Субхана Тәгалә безнең өчен, ураза тотучылар өчен җәннәткә аерым капка куйды, Әр-Райян дигән капка. Инде менә шушы тоткан уразаларыбыз әҗерле булып, уңышлы булып, һәрберебезгә дә шушы Әр-Райян капкаларына, Аллаһның җәннәтенә үтәргә барчабызга насыйпларда әйләсә иде. Фузайл бин Гыяз әйтә, әгәр дә минем ди кабул була торган бер догам булса, барлыгын белсәм ди, мин ди җитәкчеләр өчен дога кылыр идем. Менә шундый кабул була торган бер әйтә, менә җомгада бер вакыт бар. Әгәр дә менә шундый мөһим һәм билгеле бер шушындый догам булып ди, шуны белсәм ди, мин ди җитәкчеләр өчен кабул дога кылыр идем ди. Шуңа күрә, и Раббым, Безнең инде Татарстан җөмһүриятендә тынычлык, бәрәкәт, муллык һәм киләчәктә дә безнең инде җөмһүриятебезнең президенты, инде шулай ук безнең шәһәрнең мэрының да, мэрына да аларга Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен. Инде иминлектә, күңел тынычлыгында белән хезмәттә, хезмәт итүләрен, инде халкыбызның бәрәкәттә булуын, мул тормышта булуын, бәхетле булуын Әй, туган телебезнең, милләтебезнең үсешен имин итсә иде Аллаһ Субхана Тәгалә һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә инде беркайчан да беребез дә җитмәгән бөтен дөньяга чын тынычлык, чын иминлек бирсә иде. Әй, бүген безгә шул җитми, бүген дөньяда җәмәгать бик күп урыннарда сугышлар да бара. Бүген дөньяда Ачтан үлүче, ризык җитмәүдән үлүче балалар бар. Аларны да белергә кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә менә бу әйберләрне бәләкәй генә куеп карасак, үзебезнең күз алдыбызга, фикерләргә, фикер йөртергә әйе булган. Каядыр ачлык, ялангачлык, әйе, шешенеп балалар үләләр ачлыктан. Бездә, әлхәмдүлилләһ, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шөкер итмәслек бер әйбер дә юк, җәмәгать. Әйе, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә иминлектә, бәрәкәттә булыр насыйп иләсен. Аллаһның рәхмәте булсын барчабызга да. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтеннән ташламасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум Хәзер җәмәгать намазга әзерләнәбез. Ике рәкәгать намаз, менә аңлатып китим. Чөнки кышта әзерләнгәннәр, аслада әзерләнгәннәр бездә баса торабыз. Бу ике рәкәгатьле ваҗиб намаз. Аны инде баш даим укый торган намаз шикелле укыйбыз, әмма әзгенә аермасы бар, аермасы нәрсәдә? Аермасы тәкбирләрдә. Бу беренче рәкәгатендә инде без сәнән укыйбыз. Субханaka Аллаһумма бихамдика ва табарaka исмука ва та'ала җәддука ва ла илаһа гайрук дигәннән соң, эшләрен укыганнан соң, өч тапкыр яңадан күтәреп тәкбир алабыз. Шуңа күрә әзрәк бер-беребезгә караштырбыз, булмасын. Аннан соң имам бер сүрә Фатиха сүрәсе һәм бер сүрә укый. Чыгарып, сез укымыйсыз. Аннан соң инде рокук сәҗдә, икенче рәкәгатькә басабыз, шулай ук Фатиха сүрәсе укыла, бер сүрә укыла. Һәм инде рокуклар алыннан тагын өч тапкыр кулыбызны күтәреп тәкбир алабыз да, дүртенче тәкбирдә кулны күтәрмичә, рокукка китеп, сәҗдә кылып, шулай итеп тәмам итәбез. Тәртибе менә шундый. Инде әзер булсак, җәмәгать барыбыз да ниятлибез. Инде Гает намазын, Гайдел фитр намазын. Ике рәкәгать Гайдәл фитр намазы үтәмәскә дип, мин аны кыйбла тарафына йолым дип, аннан соң инде Салисан Аллаһ Тәгалә дип, Аллаһу әкбәр дип намазга керәбез. Ниятлибез җәмәгать. Илаһи. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلق. فمنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. أصبر أصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من نور قلوب العارفين بنور المعرفة والإيمان، وشرح صدر الصادقين بشرح الهداية والعرفان، أكرم عباده المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من فتح على الصائمين أبواب الرحمات والغفران، وزين قلوب المحبين بتلاوة القرآن، أعلق على الصائمين أبواب النيران في شهر رمضان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من وعد للصائمين تحول بابن من أبواب الجنان، كما أخبرنا نبينا نبي آخر الزمان. إن للجنة بابا يقول له الريان لا يدخله إلا الصائمون في شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينة من الهدى والفرقان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العفو والغفران، أشهد أن محمدا عبده ورسوله شهادة ناطقة بالحجة والبرهان، صلى الله تعالى عليه وعلى آل أصحابه صلاة موصلة إلى دار الجنان، خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله عليهم أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العليم العظيم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعاتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب العالمين. إن أشكر عليكم يا رب مغزم رحمة أمتي تبشر رمضان أيضا رزار تتقي رحم الله. إن الله قبل الخير رحم الله. Инде ошбу розаларыбызны мөмкин кадәр Раббым Аллаһ инде кимчелек китермичә тотып бетерергә тырыштык. Раббым Аллаһ инде кабул итсәң иде, булган барлык гөнаһларыбызны ярлыкасаң иде, кылган изге гамәлләребезне барчасын да кабул итсәң иде, үткәргән ифтар мәҗлесләребезне, укыган Коръәннәребезне, Раббым Аллаһ калган башка хәерле гамәлләребезне барчасын да кабуллыкларга ирештерсәң иде, Раббым Аллаһ инде үзеңнең вәгъдәңдә булган хисапсыз әҗерләреңдә тап булырга Раббым һәрбер насыйпларына әйләсәң иде. Инде ошбу тоткан уразалар бәрабәрендә гөнаһларыбыздан пакланып, үзең вәгъдә иткән Эр-Риян капкаларына җәннәтләреңдән керергә Раббым һәрберебезгә насыйпларда әйләсәң иде, Раббым Аллаһ. Я Раббым Аллаһ, инде ошбу мәчеткә килеп бүгенге көндә ошбу гает намазына катнашкан барча кардәшләребезгә, аларның барча якыннарына, туганнарына, балаларына, хәләл итекләренә, барча ислам әһленә Раббым Аллаһ исәнлекләр, иминлекләр насыйп итә, бәрәкәтләрдән вә бәладән имин кылып, инде калган гомерләребезне барчабызны Раббымның хак юлында булып, ислам динендә булып, инде үзең кушканнарында үтәп, тыйганнардан тыелып яшәргә Раббым һәрберебезгә насыйп кылсын. Я Раббым Аллаһ, инде ошбу Рамазан ае буларында Раббым Аллаһ зәкәтләребезне бирдек, фитра садакаларыбызны бирдек, нәфил садакаларыбызны бирдек. Кабуллардан кылсаң, я Раббым Аллаһ. Инде шуны биргән садакалар арасында Раббым әҗер саваплар насыйпларда әйләсәң, йортларыбызга, малларыбызга бәрәкәт бирсәң, малларыбызга бәрәкәт бирсәң, я Раббым Аллаһ. Я Раббым Аллаһ, безләрдән узган үткән газиз әти-әниләребез, әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз, ир һәм кыз туганнарыбыз бар, кардәшләребез бар, я Раббым Аллаһ. Догада булып игътибар берешкән кардәшләребез бар, Раббым Аллаһ, күршеләребез бар. Раббым Аллаһ, аларның башларын рухларын шат кылсаң иде. Аларның каберләрен иркенлек кылсаң иде. Аларның дөнья йөзендә бәндәчелек белән белеп һәм белми кылган гөнаһларын ярлыклап, кылган изгелекләрен кабуллыкларга ирештереп, әҗер вә савапларын арттырып, барачак урыннарын барчаларын Раббым җәннәтләрендә насыйпларда әйләсәң иде. Я Раббым Аллаһ, җаннарыбызга, тәннәребезгә сәламәтлек бирсәң иде. Ил көннәребезгә иминлек, шәһәребезгә иминлек, тынычлык бирсәң, я Раббым Аллаһ. Инде Раббым Аллаһ, оныкларыбызга, балаларыбызга тәүфик, һидаят, иман, истикамәт бирсәң иде. Раббым Аллаһ, безләргә хәерле булган гыйлемнәр генә, хәерсез гыйлемнәрдән һәм фетнәләрдән безне ерак итсәң, Раббым Аллаһ. ربنا أتمم لنا نورا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, җәмәгать, разый булсын. Бер игътибар белдерү, җәмәгать, безнең бүген сәгать 10-да балалар өчен бәйрәм башланды. Шуңа күрә һәр кайткач балаларыбызны, оныкларыбызны алып килегез. Балалар өчен бәйрәм булачак, аттракционнар булачак, викториналар, конкурслар, бүләкләр һәм башкасы һәм башкасы.